Төркия башкаласы Анкарада 13 сагат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгін 2026 елның 2 апреле пәнҗешәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц эшлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3A һәм Түрксат 4A иярченнәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөнья шәхесләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоğan Иранга каршы дәвам итүче сугыш өчен Израиль хөкүмәтен җаваплы дип белдереп, сугышның төбәкне кайнар ноктага әйләндерүен һәм кешелеккә икътисади йөк салуын әйтте. Анкарада парламент әгъзалары алдында чыгыш ясап, илбашы Эрдоğan бу канунсыз сугыш өчен беренче чиратта Израиль хөкүмәте җаваплы дип белдерде. Ул булай дип тәэсдәде: бу сугышта койган һәр кан тамчысы Беньямин Нетаньяхуның сәяси гомерен озынайтачагын онытмаска кирәк. АКШ башы Дональд Трамп милләткә мөрәҗәгать чыгышында Иранга каршы сугышта Израиль белән Американың җиңүгә якынлашуын, әлеге дәүләткә каршы хәлиткеч бәрүләр ясауларын белдерде. Ул Иранны дөньяда террорчылыкның төп дәүләт спонсоры дип атады. Трамп безнең кораллы көчләр тиз һәм хәлиткеч җиңүләргә иреште дип белдерде һәм 4 атналык бәрелешләрдән соң Иран флотының юк ителүен, һава көчләренең тулысынча юкка чыгарылуын җиткерде. Ул тагын да катырак һөҗүмнәр турында кисәтте, кирәк булса Иранны таш гасырына кайтарачакларын әйтте һәм Иран лидеры үлгәннән соң режимны алыштыру беркайчан да максат итеп куелмавын ассызыклады. АКШ белән Израильнең Тәһранга ясаган һөҗүмендә Иранның югары дәрәҗәле вәкаләтлесенең авыр яралануы җиткерелде. Хәбәрләргә караганда, Тышкы мөнәсәбәтләр стратегик шурасы рәисе һәм элеккеге тышкы эшләр министры Камал Харрази үз өенә төшкән ракета утында яраланган һәм авыр җәрәхәтләр белән хастаханәгә салынган. Харразиның хатыны һөҗүмдә гомерен югалткан. Харрази мәхрүм дини җитәкче Али Хаманейның өлкән киңәшчеләреннән берсе иде. Ул үз вазифасын яңа дини җитәкче Мөҗтәбә Хамани чорында да саклап калды. Франция Дональд Трампның АКШны НАТОдан чыгару белән янауларына каршы чыкты. Иттифакның Ауропа Атлантик төбәгенең иминлеген саклавын һәм Ормуз бугазында операцияләр үткәрү өчен оештырылмавын ассызыклады. Трамп берлектәшләренең Израиль белән АКШның Иранга каршы сугышына каршы килүеннән соң НАТОдан чыгу турында ныклап уйлавын әйтте. Илбашы Эммануэль Макрон диңгездәге теләсә кайсы эшчәнлек өчен БМО кысалары һәм Иранның ризалыгы кирәклеген белдереп, халыкара хукукны санга сукмау глобаль тотрыклылыкка куркыныч тудыруы турында кисәтте. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Гарәп илләре эчке эшләр министрлары Израильнең Фәләстинле тоткыннар өчен үлем җәзасын кертү турындагы яңа канунын гаепләде. Моны киеренкелекнең хәтәр артуы һәм халыкара хукукны бузу дип атадылар. Бу гаепләү Гарәп илләре эчке эшләр министрлары шурасының видео киңәшмә аша узган 43-нче утырышы ахырында чыгарылган белдерүдә урын алды. Министрлар канунның Израильнең фәләстинлеләргә каршы дәвам итүче хукук бузуларын чагылдыруын белдерде һәм бу чара төбәктә киеренкелекне тагын да арттырачак дип кисәтте. Газадәге һәм Йорданның басып алынган көнбатыш үзәнлегендәге фәләстинлеләр моңа кадәр канунны кабул итүгә каршы протест белдергән иде. Кнессет тарафыннан расланган канун үлем җәзаларын Израиль төрмә хезмәте билгеләнгән сакчылар тарафыннан осып үтерү юлы белән башкарырга рөхсәт итә. Канун Израиль эчендә дә тәнкыйтькә дучар булды. Нобель премиясе лауреатлары элеккеге хәрби түрәләр һәм югары мәхкәмәнең элеккеге рәисләре кебек якынча 1200 израильле бу канунга каршы чыкты, аны әхлакый тап дип атады. Берләшкән Милләтләр Оешмасы Ливанның көньягында 3 тынычлык саклаучы гаскәринең гомерен үзгән һөҗүмнәрне тикшерә. БМО вәкиле Стефан Дюжарик бу вакыйгаларны кабул ителмәслек дип атады һәм алар өчен тулы җаваплылык таләп итүен әйтте. Безнең тикшерүләр дәвам итә һәм урындагы катлаулы вазгыятькә карамастан без сезгә нәтиҗәләрне мөмкин кадәр тизрәк хәбәр итә алырбыз дип өметләнәбез дип өстәде ул. БМО гомумсар катибы Антонио Гутерриш процессның мөмкин кадәр тиз һәм имин рәвештә алып барылуын таләп итте.
Шәшәмбе көнне Италиянең Лампедуса утравы сулыкларында 80-нән артык кешене утырткан кичкенә бер көймәнең авыр хәлдә калуы нәтиҗәсендә 19 мөһаҗир диңгездә һәлак булды. Италия яр буе сагы төркемнәре көймәне ярдан якынча 157 километр ераклыкта тапты. Анда 19 мәет белән бергә начар хәлдәге 5 исән кеше була. Берничә көн элек Ливиядән юлга чыккан көймәдәге тагын 58 кеше коткарылды. Индонезиянең көнчыгыш ярындагы Малуку диңгезендә бүген иртән 7,4 балл зурлыгындагы җир тетрәү булды. Анда ким дигәндә бер кеше үлде һәм төбәкнең кайбер өлешләрендә цунами турында кисәтүләр ясалды. Антара Ньюс хәбәр итүенчә, үлем очрагы Манаудада теркәлгән. Матбугат чаралары корбанның җимерекләр астында калып һәлак булуын хәбәр итте. АКШның цунами турында кисәтү системасы зилзилә үзәгеннән 1000 километр радиуста зур дулкыннар барлыкка килергә мөмкин дип белдерде. Бу Индонезия, Филиппин һәм Малайзия ярларына тәэсир итә ала. Җир тетрәү 35 километр тирәнлектә булган, аның үзәге 205 меңнән артык кеше яшәүче Тернате шәһәреннән якынча 127 километр ераклыкта. Индонезиянең Милли афәтләр белән идарә итү агентлыгы җитәкчесе Абдул Мухари әйтүенчә, махсус төркемнәр биналарны тикшерә, өстәмә корбаннар бармы, юкмы икәнен ачыклый. НАСА ярты гасырдан соң Ай миссиясын башлады. 4 астронавт шәшәмбе көнне НАСАның зур бер ракетасы белән Ай тирәли ясалачак күптәннән көтелгән сәфәр өчен очыртылды. Бу 50 елдан артык вакыт эчендә башкарылган беренче кешеле Ай очышы. Очырту мәйданыннан еракларга кадәр ишетелгән көчле гөрелтү белән кызгылт сары һәм ак төсләрдәге зур ракета 3 америкалы һәм 1 канадалы астронавтны Флоридадагы Кеннеди галәм үзәгеннән җирле вакыт белән якынча сәгать 18:35 минутта алып китте. Бер карап торучы Айга барабыз дип кычкырды. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төрки дөнья шәхесләре. Төрки дөньяның шәхесләре тапшыру тизмәсенең бу бүлемендә Төрек дәүләте һәм җиһан хөкемдары Фатих Солтан Мәхмәт турында сүз барачак. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Фатих Солтан Мәхмәтнең бөек дәүләт эшлеклесе һәм җитәкче буларак җитешүе очраклы хәл түгел. 1432 елның 30 мартында Әдирнәдә туган Шаһзадә Мәхмәт ул вакыттагы иң югары таләпләргә туры китереп белеп алган. Әтисе Мурат II улын тәрбияләүгә зур игътибар биргән, тәҗрибә туплау өчен аны Амасия һәм Маниса кебек провинцияләрдә административ вазифаларга билгеләгән. Шулай да Фатихның характерын формалаштыручы төп фактор ул алган тәртипле һәм күп кырлы белем була. Истанбул яулап алынганнан соң аның «Без Троя өчен үч алдык» дигән сүзләре аның төрек милләтенең миссиясен тарихи дәвамчанлык эчендә нинди урынга куюын күрсәтә. Истанбулны яулап алу калганы камау гына түгел, төрек милләтенең дөньяда стратегик өстенлеген ныгыткан хәрби һәм инженерлык мөгъҗизасы. Яулап алу алдыннан Фатих Мәхмәт 4 ай эчендә Румели ныгытмасын төзегән. Шуның белән Византиянең логистика артерияләрен кискән һәм Босфорны төрекләр контроленә алган. Камалыш процессы Мәхмәтнең фән һәм технологияны хәрби мәйданда ничек дохилеккә әверелдерүен күрсәтә. Венгр остасы Урбанга койдырткан гаять зур шаһи туплары аңа кадәр җимерелмәс дип саналган диварларны җир белән тигезли. Ләкин яулап алуның иң мөгъҗизалы һәм хәрби тарихның агышын үзгәрткән адымы 1453 елның 22 апреле төнендә 70 караптан торучы Госманлы флотын коры җирдән алып барып, Халичкә, икенче төрле әйткәндә, алтын мөгезгә урнаштыру була. Бу маневр мөмкин булмаганның төрек акылы һәм ныклыгы белән ничек башкарылуы турында дөньяга хәбәр. Истанбулның яулап алынуы урта гасырлар караңгылыгын җимерә һәм төрек ислам цивилизациясе җитәкчелегендә яңа чорны башлап җибәрә. Фатих Мәхмәт Истанбулны тиз арада төрек ислам хакимлеге астында космополит, шул вакытта тыныч мегаполиска әверелдерә. Фатих тарафыннан гамәлгә ашырылган милләт системасы һәр дини төркемгә үз лидеры һәм кануннары кысаларында яшәргә мөмкинлек бирә. Шуның белән Госманлы империясендә
5 гасырлык тынычлык һәм тотрыклылык чоры тәэмин ителә. Фатих Султан Мәхмәт Госманлы империясын чыннан да үзәкләштерелгән дәүләткә әйләндергән шәхес. Төрек дәүләтенең яшәеше өчен дөнья тәртибе системасында кайбер катгый карарларны чыгаруы шәхси амбицияләренә түгел, ә милләтнең һәм ватанның аерылгысыз бердәмлегенә тугрылыгын күрсәтә. Фатих Султан Мәхмәт каләмне дә кылыч кебек оста тоткан хаким булган. Ул нигез салган Сахни Сәман мәдрәсәләре үз заманының иң алдынгы университет белемен биргән. Математика, астрономия һәм медицина кебек өлкәләрдә дөнья күләм галимнәр өчен нигез салган. Аның Али Кушчыны Самаркандтан Истанбулга чакыруы, шулай итеп фәнни яңарышны төрек җирләренә алып килүе Фатихның күзаллауларының киңлеген күрсәтә. Фатих Султан Мәхмәт дөнья хакимлегенә дәгъва кылган. Анадолу төрек бердәмлеген тәэмин итү өчен ул Караманит һәм Исфәндиярит кенәзлекләрен үзәк хакимият астына керткән, Кара диңгезне Төрек күленә әйләндергән. 1461 елда Трабзонны яулап алып, ул Анадолуда Византияның соңгы калдыкларын юк иткән һәм ватанның бөтенлеген ныгыткан. Көнчыгыш Анадолуда Аккоюнлы хакиме Озын Хасан белән аның арасындагы хакимият өчен көрәш чынлыкта төрки дөнья лидерлыгы өчен көрәш була. 1473 елгы Отлук Бели сугышы заманча утлы корал һәм үзәк дисциплинага ия Фатих Мәхмәт армиясе өчен традицион атлы гаскәрләр өстеннән хәлиткеч җиңү. Бу җиңү Госманлы империясының Анадолуда бәхәссез өстенлеген исбатлый һәм ватанның көнчыгыш чикләренең иминлеген тәэмин итә. Мәхмәт Фатихның соңгы бөек идеалы икенче Римны, ягъни Истанбулны яулап алганнан соң беренче Римны яулап алып дөнья өстеннән хакимлек итүен тәмамлау. 1480 елда Гедик Әхмәт Паша җитәкчелегендәге армиянең Италия ярына төшүе һәм Отрантоны яулап алуы Ауропада зур тетрәнүгә китерә. Ауропа патшалары һәм чиркәү бөек төрекнең Рим капкаларына барып җитү алдында чарасыз кала. Ләкин 1481 елда Фатих Мәхмәтнең вафат булуы бу бөек йөрешнең өзелүенә китерә. Аның үлеме көнбатыш дөньясында зур шатлык белән каршылана. Чиркәү кыңгыраулары кагыла, бәйрәм чаралары зур бөркет үлде дигән кычкырулар белән үткәрелә. Аның дошманнарының бу шатлыгы Фатих Мәхмәтнең төрек милләте өчен ни дәрәҗәдә көчле калкан һәм Ауропа өчен ни дәрәҗәдә какшамас дошман булуын раслаучы иң зур дәлил. Фатих Султан Мәхмәт бүгенге көндә төрекләр өчен тарих китапларындагы исем генә түгел, ул милли бердәмлекнең һәм ватанга мәхәббәтнең тере компасы. Аның Истанбул диварларына сеңдергән бөек тәвәккәллеге бүген дә зәңгәр ватаннан алып саклану сәнәгатенә, Төрки дәүләтләр оешмасыннан алып глобаль дипломатиягә кадәр һәр өлкәдә яши. Фатих төрек дәүләтчелегендә мәңгелек дәүләт идеясын гамәлгә ашыручы лидер. Төрки дөньясының уртак өлеше буларак Фатих Бакыдан Әшхабадка, Астанадан Әнкарага кадәр һәр кемнең йөрәген тутыра торган горурлык чыганага. Султан Фатих төрек тарихының иң якты йолдызларының берсе. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга Госманлы дәүләтенең ханнарының берсе, Истанбулны яулаган Фатих Султан Мәхмәт турында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугаш Ипәк әзерләгән язманы тәкъдим иттек. Төрки дөнья шәхесләре.
şey öyle yordu ki aşk değil de sensizlik öylesine yordu ki öylesine yordu ki zaman. Her şey öyle yordu ki aşk değil de sensizlik öylesine yordu ki uçup gitti mutluluk geriye ne kaldı ki yüreğim yangınlarda, yüreğim yangınlarda, yüreğim yangınlarda. Söyle nasıl güleyim, söyle nasıl güleyim. yüreğim yangınlarda yüreğim yangınlarda yüreğim yangınlarda söyle nasıl güleyim söyle nasıl güleyim. Yine isyanlardayım, halimi kim görecek? Kimin için yanacak, derdimi kim soracak? Yine isyanlardayım, halimi kim görecek? Kimin için yanacak, derdimi kim soracak? Kim toplayacak beni, yaramı kim saracak? Yüreğim yangınlarda, yüreğim yangınlarda, yüreğim yangınlarda. Söyle nasıl güleyim, söyle nasıl güleyim. Yüreğim yangınlarda, yüreğim yangınlarda, yüreğim yangınlarda. Söyle nasıl güleyim, söyle nasıl güleyim. Daha iyi mi buradan aramız epey bir mesafeli. Dille kolaylı, olaylı, hadiseli. Günleri geçti geçeli, duymadım okunmaz esameni. Şu dünya bile dönüyor, sen inat ettin dönmüyorsun. Kül olmuşsun, uçuyorsun ama hala sönmüyorsun. Beni hak etmediğine şüphe yok, bir özür dileme niyetin de mi yok? O harcadığın zamandan
şüphe yok. Bir özür dileme niyetinde mi yok? O harcadığın zamandan ömrüm olur kendileri. Beni hak etmediğine şüphe yok. Bir özür dileme niyetinde mi yok? O harcadığın zamandan ömrüm olur kendileri. Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqınның 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңla qo'shimtasidan Voice of Turkey What East radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilen saat kişki 8-nji ortada 42 derece künçağış yönelişdäki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşağı What West radio kanalından tыңlaylasыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.